Әлмәт дәүләт драма театрында зур уңыш белән үткән яңа премьера турында хәбәр иткән идек. Моңарчы күрелмәгән театраль форматта фильм-спектакль буларак куелган «Фәхрине үтереп ташладылар» әсәренең авторы драматург Рауил Сабыр студия безнең кунагы. Актуаль әңгәмә сәхифәсен Миңназым Сәфәров алып бара. Хәйрле көн, Рауил. Сәмес называй. Шаулап үткән премьерагыз белән саңар булса да, тамашачылар өчен котлыйм. Әле ул премьера синең үзеңнең гомер бәйрәмең дип әйтәбез инде, юбилейңа Туркия күрә 2 бәйрәм белән дип әйтергә генә кала. Рәхмәт, бик зур котлауларга. Әсәр басылып чыкты, татарча гына түгел, русча да басылып чыкты, әйме? Русча чыгарга тора. Тора. Димәк, ашыга төшкән, ләкин чыгачак дигән сүз инде бар, әйме? Русча да чыга, һәм дә сәхнәдән дә карадылар сәхнәдә. Ләкин менә бу әсәрнең сез бит синең бит моңарчы тамашачы беләдер драматург буларак. Иң беренче ни өчен драматург прозага күчеп, шул проза әсәрен яңадан драматургиягә әйләндерде икән дигән сорау тууырга мөмкин. Шуннан да мин аны моннан берничә ел элек инде күптәннән пьеса буларак яза башлаган әйбер иде ул. Традиция буенча, гадәт буенча. Гадәт буенча. Ләкин мин яза башлаганда ук беләйдем инде, аңлыйдым бу әсәргә таләпләр планкасы, сыйфат дәрәҗәсе бу әсәрнең менә мин аңа кадәр язган әйберләргә караганда берничә мәртәбә күбрәк өстенрәк икәнен аңлыйдым, чөнки нинди темага тотынганымны чамалыйдым. Ләкин ул вакытта бәлки минем тәҗрибә җитмәгәндер, бәлки вакыты җитмәгәндер, пешеп җитмәгәндер, менә алма да бит пешеп җитмичә ботактан. Вакыты җитмичә. Һәм шул вакытта менә шушы тел комиссиясе дип атыйбыз бит инде без аны, тел комиссиясе төзелеп, ул комиссия бәйге игълан иткәч язучылар арасында ниндидер бер шундый тәргеш булды, катализатор булды. Моңардан тыш каләмдәшләр, журналистлар, язучылар роль син монда катнашырга тиеш, синең кебекләр өчен махсус чыгарылган конкурс бит инде ул дигәч, мин катнашып карарга булдым. Инде яңадан теге ни өчен яңадан пьеса итеп яздыгыз дигәндә, Әлмәт театрының директоры Фәрида ханым Исмәгыйлова күптән инде миннән пьеса сорап йөри. Ничек инде менә Әлмәттә безнең драматург яши, безнең Әлмәттә театрыбыз бар. Без бит синең әйберләрне куярга тиеш. Кашан яңа әйбер язасың, әйдә бир инде, алып кил инде, әйдә куйыйк, артистлар белән укыйк дип инде. Тагын тәргеш бирүче булды. Мин әйттем, менә мен Фәрида ханым шулай китап булып та чыгачак, мен әйтәм, кызыксыну бик шактый зур, мен әйтәм, укучылар тарафыннан. Мин аны әйтәм, теләсәгез, әгәр дә куябыз дисәгез, мен әйтәм, пьеса итеп эшли алам. Әйдә эшлә диде ул. Шуңа күрә мин аны инде кыскартып, тыгызлап, төп линиясын гына калдырып, теге читкә китүләрне яңадан пьеса итеп эшләп аларга бирдем дә, һәм ул фильм-спектакль түгел, киноспектакль булып чыкты. Анда хәзерге вакытта бара торган вакыйгаларны артистлар сәхнәдән уйныйлар, менә классик спектакль шикелле бара инде ул. Аларның яшь вакытлары, аларның экранда, яшь вакытлары, аларның хатирәләре зур экранда кино форматында. Бу яңа формат бит инде безнең театрда, моңарчы күрелмәгән формат. Безнең әле ишеткән юк. Видео ничектер кулланылганы булгандыр инде спектакльләрдә, ниндидер формада. Ләкин параллель рәвештә менә монсы кино, монсы спектакль, менә алар почти теге бер формасында бара инде. Әйтик, бер 15 минутнан соң уйнасалар, тегесе бер 7-8 минут бара, менә шулай. 50-га 50 дияргә бу. Әсәр үзгәрмәде дип әйтәсез. Менә монда әсәр бар, роман бар, чөнки ни өчен дип әйтәм, күп очракта театрлар алынганнан соң нигезләнеп, әсәре буенча дигән сүз белән куялар да, һәм анда бөтенләй кай вакытта тавышка китә, анда алай булмаган, бузылган фәлән дип, монда син үзең катнашкан, димәк, инде әсәр сакланган дигән сүз име? Беләсезме, хәтта син китап түгел, роман түгел, пьеса язган очракта да, аны
театр куя икән, Үзенчә күрәчәк аны. ул барыбер үзгәрә. Син инде аны менә язып бетергәннән соң, режиссерга биргәннән соң опереть аласың, чөнки спектакль ул театр продукты. Ул режиссер продукты, ул артистлар уйны, ул аның үзенең художнигы бар, үзенең композиторы бар, декорацияләр, фәлән фәсмәдә, ул күмәк иҗат. Син бер үзең генә спектакль чыгара алмыйсың бит инде, аның өчен бик күп кешеләрнең иҗаты кирәк. Шуңа күрә син пьесаны язып театрга биргәннән соң, менә аны җибәрдем дип уйларга кирәк. Все, мин сезгә тапшырды. Ите сезгә, сөяге миңа аймы? Ләкин шулай да төп идеясын, әсәрнең төп принципларының саклануын телисең бит инде. Син ниндидер бер идеяны җиткерергә телисең бу әсәр аркылы. Менә шуның үзгәрмәве кирәк бит инде. Минем булай театрлар белән шактый эшләгән бар, беренче театр белән барсында да төп идея калды, бу юлы да калды. Әлбәттә, хәтле китапны 2 сәгать эчендә сәхнәдән күрсәтеп булмый, анда бик күп әйберләр кыскарды, кайбер урыннар. Форматы бар театрның. Әле монда теге кино спектакль булгач, кино өлешендә дә кайбер эпизодлар өстәлде. Ләкин төп умыртка баганасы дип әйтик инде, төп идеясе, төп принциплары чагылыш тапты дип уйлыйм. Рәхмәт. Алга таба да укучыларны сөендерегез, шатландырыгыз, шаккатырыгыз.